Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Минем беренче тапкыр тоткан уразамнан 4 фикр ясарга була, 4 нәтиҗә. Беренчесе, Аллаһ Тәгалә үзенә якынаярга безгә юлларны ача. Кирәкле вакыйгалар бирә, кирәкле кешеләр җибәрә. Мин беренче тапкыр ураза тотканда ул 2010 ел иде. Рамазан ае кергәч, беренче көнне миңа дус малаем шалтырата, бергә эшлидек без аның белән. Ул миңа шалтыратты да әйтте: "Фәни, син уразага кирдеңме? Бүген бит Рамазан аеның беренче көне." Шул мизгелдә минем йөрәгемдә ураза тотасы килә башлады. Шундый нык хис барлыкка килде. Һәм икенче көнне үк мин уразага кирдем. Кеше, Аллаһ Тәгалә безгә кирәкле кешеләрен җибәрә, вакыйгалар бирә, фикерләргә һәм үзенә якынайыр өчен. Икенче фикер, ул кешеләрне яхшылыкка үндәргә кирәк. Әгәр дә теге юлы минем дустым, Илнур исеме иде аның, миңа шалтыратмаган булса, мин бәлки уразага кирмәс тә идем. Ул минем ураза тотарга, намаз укырга бер сәбәпче булды. Шуңа күрә кешеләрне яхшылыкка үндәргә кирәк. Өченче нәтиҗә, ул да булса Аллаһ Тәгаләгә якынаярга юлга баскач, дин юлына баскач, авырлыкларны курыкмаска кирәк. Чөнки Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә безгә. Мин беренче тапкыр тоткан ураза елы ул 2010 ел иде, корылык елы. Әйтергә була, җәе буе бер тамчы яңгыр да яумады, җирләр ярылып бетте. Уразага кирдем. Беренче көн шул хәтле авыр булды. Кайттым өйгә, авызлар кипте, тәрәзәләрне ачам, һава кирми. Алдым простына, ваннада юшләтеп капландым да йокларга яттым. Кояш инде байыган иде, минем хәләҗәфтем эштән кайтты да әйтә: "Нишләп ятасың? Кояш әле качан байды, ашарга вакыт бит инде", диде. Һәм икенче көннән үк җиңеләйтә башлады Аллаһ Тәгалә. Күп тә үтмәде, корылык та бетте. Көн суынды. Елда Рамазан аеның уразасы җиңелрәк үтә башлады. Шуңа күрә курыкмаска кирәк, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Һәм дүртенче фикер. Мөхтәрәм кардәшләр, нинди эшкә тотынсаң да гыйлем алырга кирәк. Мин уразамны ничек беләм, шулай үзем, ничек аңлыйдым, шулай үзем тота идем. Кояш чыкканчы, берничә минут калганчы сәхәрне тамамлыйдым. Таң башыннан түгел, кояш чыкканчы. Ул вакытта бернинди белгән хәзрәтләр дә юк иде, намазга да йөрми идем мәчеткә. Сырага кеше дә юк иде. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә миңа гыйбрәт ясады. Нәрсәгә кирешсәң дә башта гыйлем алырга кирәк. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, дин кардәшләрем, әйдәгез, кешеләрне яхшылыкка үндик, бер нәрсәгә тотынсак, гыйлем алыйк, һәм Аллаһ Тәгалә безнең тоткан уразаларыбызны, кылган гамәлләребезне кабул итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.